Жаһаннамга китерергә мөмкин булган гынахларның берсе җәмәгать. Гаделсез законнар кабул итү. Менә бу гынах, гаделсез карар чыгару, гаделсез закон кабул итү. Ничек моны аңларга була? Аллаһ субханаху ва тааля безгә җибәрә шәригать. Шушы шәригать идән юучыга да кагыла, урам себерүчегә дә кагыла һәм югары кабинетларда утырган адәм балаларына да кагыла. Шәригать ул һәрбер кешегә. Нинди генә син эштә эшләмисең, нинди генә вазифада, нинди генә дәрәҗәле урында утырмыйсың икән, шәригать ул һәрбер кешегә бөтенесенә бер тигез. Монда бер нинди аерма юк. Кешенең төсеннән дә, күзләреннән дә, эшләгән урыннарыннан да байлымы, фәкыйрме син, менә закон, шәригать ул бер тигез булырга тиеш. Аллаһ субханаху ва тааля безгә җибәрә шушы шәригатьне кешеләр гаделлек белән гаделлек белән яшәсеннәр дип һәм гаделлек белән хөкем итсеннәр дип. Менә шуның өчен шәригать. Бөтен кеше гаделлек белән яшәсен дип. Һәм Аллаһ субханаху ва тааля Коръәндә әйтә, Нахл сүрәсендә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Инналлаһа яъмуру бил-адл вал-ихсан. Аллаһ тәгалә гадел булырга әмер итә. Шушы аятта Инналлаһа яъмуру бил-адл вал-ихсан. Аллаһ тәгалә гадел булырга әмер итә. Ягъни шушы аятта Аллаһ тәгалә гади кеше генә түгел, патшаларга да, казыйларга да, хөкемдарларга да гадел хөкем чыгарырга Аллаһ тәгалә буйрык бирде. Патшаларга, җитәкчеләргә, казыйларга, судьяларга, русча әйтмешләй, бөтенесе гадел булып яшәргә тиеш һәм гадел хөкем чыгарырга тиешләр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтте: "Әманәтне иясенә кайтарыгыз һәм гаделлек белән хөкем итегез." Әманәт дигән әйбер аңлашыламы? Әманәтне кайтарыгыз. Нәрсә ул әманәт? Син мәсәлән үзеңнең әйбереңне саклый алмыйсың үзеңнең өеңдә. Аны мөселман кардәшеңә тапшырасың һәм әйтәсең аңа: "Менә бу әйбер синдә торсын әле. Синдә сакланып торсын әле." Аннары син кайтасың, шушы әйберне аннан кире аласың. Ул синең әйберең, әманәт, ничек син аңа тапшырдың, ул сиңа шулай кайтарга тиеш. Менә бу әманәтне кайтарыгыз һәм гаделлек белән хөкем итегез. Бер хадис, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям 3 төрле казый турында бер Пәйгамбәрбез әйтте инде. Менә казый, ягъни хөкемдар, алар 3 төрле була ди. Судья 3 төрле була ди. Аның ди беренчесе җәннәттә булыр ди, калган икесе ди җәһәннәмгә эләгерләр. 3 төрле казый, беренчесе җәннәтле булыр ди, калган икесе ди алар җәһәннәмле булыр ди. Беренчесе җәннәткә эләгәчәк казый, ул нинди казый, нинди судья? Хакыйкатьне белеп, хакыйкатьне, дөреслекне белеп, гадел хөкем чыгаручы. Гадел хөкем чыгарса, хакыйкатьне белсә, шушы хакыйкатькә нигезләнеп дөрес карар чыгарса, ул казый гадел казый була һәм ул җәннәттә булачак. Аңлашыламы? Гаделлек белән ул дөреслекне белә, монысын да тыңлады, тигесен дә тыңлады. Күренеп тора инде, менә син бу кеше дөрес эшләмәде, күренеп тора. Бөтен аргументлары да бар, аны бөтен кеше дә белә, үзе дә белә һәм ул дөрес карар кыла. Тегесе нинди генә бай булмасын, нинди генә дәрәҗәле булсын, нинди генә куркытмасын, үтерәм дип тә, акча белән дә, акча да китереп бирде. Юк, ул барбыр дөрес итеп карар кылды. Менә бу казый ди, җәннәтле булыр ди. Икенчесе җәһәннәмдә булыр, икенчесе ул кем? Ул ди шундый казый, ул ди хакыйкатьне белеп, гаделсез хөкем чыгарса. Ул хакыйкатьне белә, бик яхшы белә. Син виноват, все. Но ул гадел хөкем чыгармый, тегесен яклап чыга. Ул казый гаделлек белән хөкем итмәй, һәм аның урыны җәһәннәм диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәллям. Һәм өченче казый, ул ди хакыйкатьне белмичә дөрес карар, хакыйкатьне белмичә дөрес карар чыгармаган. Ягъни ул бер нәрсә белмәде һәм дөрес карар чыгармады. Тыңламады да, өйрәнмәде дә, һәм әле дөрес булмаган карар чыгарды. Менә булар ди
Болар икесе җәһәннәмдә булар, һәм аның берсе генә җәннәтле булачак. Аллаһ Тәгалә сакласын, барчабызны да бик шундый вазифа казый булу, бик куркыныч вазифа. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә сакласын, гаделлек белән хөкем итәргә бөтен казыйларга Аллаһ Тәгалә насыйп әйтсә иде.